хәзрәтебез, Раил хәзрәтебез Фәйзрахманов. Без аны күбрәк инде Татислам дип йөртәбез. Бик актив дәгъват мәйданында үзенең көчен куя торган кардәшебез. Ул инде безнең төбәктәш дисәк тә була, Арчадан төп чыгышы белән. Һәм шулай ук башка районда дагы булса, безнең кайсы район булып чыга? Балык Бистәсе районында шулай ук актив эш алып бара. Алла Субханаһу ва Тәгалә безләргә файдалы гыйлемнәр насыйп әйләсен, шул гыйлемнәр белән кулланырга насыйп әйләсен. Сүзне озак тотмыйм. Ләкин инде шундый алдан ук әйтеп куясы килә, шушы якка инде иншалла хәзрәтебезне ешрак күрәсебез килә, иншалла көтеп калырбыз дип өмет итәбез яңадан дагын. Бүген инде теге диккать белән тыңлап, шуны кулланып, яңадан килешкә безгә теге ни булсын, иншалла, аңардан безгә дә. Аллаһ разый булсын, хәзрәткә иншалла сүз. Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Аллаһ Субхану ва Тааляны мактыйбыз, зурлыйбыз, данлыйбыз, барча биргән нигъмәтләре өчен аңа күп кенә шөкер сәнәләр әйтәбез. Әлхәмдүлилләһ, менә Аллаһ Тааля безгә бик зур нигъмәт, иман байлыгы бирде. Аллаһ Тааля безнең кальбләр, күңелләребезне шушы Аллаһ йорты белән бәйләде. Мәчетләргә, намазларга килергә Аллаһ Тааля тәүфик һидаятен бирде. Һәм шулай ук салават шәрифләр әйтәбез Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә. Чөнки аның хәдисләре белән вәгазьләнеп, Аллаһы Тәгаләгә якынаерга тырышабыз. Җәннәт юлында аның хәдисләре аша беләбез, аңлыйбыз. Шуңа да инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Һәм беренчедән инде сезгә сәламлисем килә, мөселманнар сәламе белән, әссәламу алейкум ва рахматуллахи бәрәкәтү. Барчагызга да Аллаһы Тәгаләнең сәламе, иминлеге, диек безнең телдә әйткәндә инде рәхмәте, бәрәкәте барып ирешсә иде. Рәхмәт әйтәсем килә шушындый хәерле, бик тә кирәкле вәгазь кичәләрен оештырганда. Чөнки Аллаһ Тәгалә бит Коръәндә дә әйтә, "Вәзәккир" ди, "фә иннә зикран тәнфәгул муъминин" ди. Мин мусульманнарның исләренә төшереп тор ди. Чөнки шушындый менә вәгазьләнү, белгәннәрне дә яңартып тору, искә төшереп тору аларга файда китерә ди. Чынлап та менә мондый вәгазьләр, Аллаһ Тәгалә турында сөйләшү, аның динен өйрәнү бик тә әһәмиятле. Чөнки кайбер вакыт дөньяга чумып инде онытабыз кайбер диннең хөкемнәрен. Шушындый вәгазьләрдә аятлар, хәдисләр ишетеп, ә бу шулай дип бит әле дип без үзгәрергә тырышабыз. Яңача гына яңа гына ишеткән гыйбадәтебезне үзебезнең яшәү рәвешенә кертеп җибәрәбез. Анда менә Расул хәзрәткә дә Аллаһның рәхмәте булсын, шушындый мәчетенә, шушындый мәҗлесләр оештырганга. Һәм инде сезгә дә, менә барчагызга да Аллаһы Тәгалә әҗер савапларын бирсен, вакытыгызны кызганмыйча гыйлем мәҗлесенә килгәндә, бу иң хәерле мәҗлесләрнең берсе булып тора. Һәм Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтле булырга кирәк, менә ничәмә ничә мең халык арасыннан сайлап алып, безне менә монда җыйды. Менә бүгенге көндә, хәзерге вакытта иң хәерле мәҗлес бу. Чөнки монда дөнья турында да, сәясәт турында да һәм башка проблемалар да сөйләшенми, ә бары тик менә Аллаһы Тәгалә турында, аның хөкемнәре. Шул сәбәпле безнең күңелләребезгә тынычлык иңә, рәхәт булып китә. Бәлки шушы җәннәткә керергә безгә әз генә калыр. Һәм менә монда утырган савап сәбәпле, монда хасил булган әҗер аркылы Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, бәлки җәннәтле дә булып куербыз. Аллаһы Тәгалә һәр барчабызга да насыйп әйләсен. Һәм менә, әлхәмдүлилләһ, инде без монда мәчеткә килгәч, күбебез аңлыйбыз, ни өчен без бу дөньяга килдек, Кая барабыз, нәрсә безне көтә? Шулай бит. Менә бу шулай ук бик зур бәхет. Әгәр дә кеше ни өчен бу дөньяга килгәнен аңласа, алда нәрсә көтәсен белсә, ул аңа әзерләнә, ул аның турында белергә тырыша. Ә иң куркынычы, иң аянычы, бу дөньяга нәрсә өчен килгәнен белмичә яшәсә. Һәм менә тирә-ягыбызга карасак, андыйлар бихисап. Ул белми, ни өчен ул бу дөньяга яратылганын. Шул сәбәпле ул эзләнә. Төрле тренингларга йөреп карый, китаплар укып карый. Менә тарихка кайтсак та, күп кенә фәлсәфәчеләр дә алдында шундый максат куйганнар. Күпме китаплар язып калдырганнар, гел эзләгәннәр, русча әйтсәк, смысл жизни, ни өчен алар яшиләр бу дөньяда. Бик күп бәхәсләр барган, һәр кеше инде үзенчә максатлар куйган анда. Шуның өчен яшибез дип. Әмма бу һәр кешенең үзе уйлап чыгарганга кайта. Әмма Аллаһы Тәгалә хикмәт иясе, ул адәм балаларын бу дөньяга яраткач, ул инде белгән, адәм балалары шушы төп максатны эзләячәкләрен. Һәм шуңа да ул шушы максатны эзләгәнгә күрә, шушы төп безнең яшәвебезнең, төп яратылуыбызның сәбәбен илчеләр җибәреп, пәйгамбәрләр, расуллар үз китапларын иңдереп безгә бәян кылган. Һәм әйткән, сез уйлыйсызмы әллә бу дөньяга уйнап, көлеп яшәр өчен генә килдегезме әллә? Юк, ди, без ди моны ди бик максат белән яраттык ди, адәм балаларын ди шушы җир шарында. Һәм сез аны барыгыз да бик яхшы беләсез. Ул да булса, Аллаһы Тәгаләнең шушы нигъмәтләрен танып, барысы да Аллаһы Тәгаләдән дип, шуңа шөкер итеп, рәхмәтле булып, аның бер үзенә генә гыйбадәт кылып яшәү. Ва ма халактул җиннә вәл инса илля лиябудун диде Зарият сүрәсенең 56 нчы аятендә. Мин кешеләрне һәм җеннәрне бары тик миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә бар иттем ди. Һәм менә шушы гыйбадәтне кылганда да менә безнең калебебездә, күңелебездә булырга тиешле өч нәрсә бар икән. Намаз укыйбызмы, ураза тотабызмы, хаҗ кылабызмы, зәкят бирәбезме, туганлык җепләрен ныгытабызмы, мәчеткә киләбезме, Коръән укыйбызмы, нинди генә гыйбадәт булмасын, безнең калебебездә, күңелебездә Өч төрле халәт булырга тиеш икән. Шушы гыйбадәтебездән тәм табыр өчен, ләззәт алыр өчен һәм Аллаһы Тәгалә хакыйкый рәвештә аны кабул итсен өчен. Ягъни калебтә, күңелдә булырга тиеш. Бутамагыз. Чөнки гыйбадәтнең тышкы яктан кабул була торган шартлары да бар әле. Аңа әркәннәре ди, ваҗибәтләре, сөннәтләре. Монда сүз бара калебтә, күңелдә. Менә нинди хис булырга тиеш шушы гыйбадәтне кылганда. Галимнәр бу кагыйдәне диек инде чыгардылар Коръәнгә таянып. Барыбыз да белгән Фатиха сүрәсеннән Һәм инде Исра сүрәсенең 57 нче аятыннан һәм башка аятләрдән. Әмма бу сүрәләр, бу аятлар төп моңа дәлил булып тора. Нинди өч халәт соң? Ни өчен менә бу теманы алырга, яктыртырга булды? Чөнки кайбер кешеләр аны я белеп бетерми, я белсә дә онытып җибәрә. Бу өч асыл менә моны мисал итеп галимнәр китерә кош белән. Кош очсын өчен үзенең куелган җиренә барып җитсен өчен аңа ике канат кирәк һәм башы кирәк, шулай бит? Канат очыр өчен, алып барыр өчен башы инде GPS шикелле, навигатор, шулай бит, юлны күрсәтә, эзли, күрә. Һәм әле менә шушы төп темага кергәнче тагын яшәү максаты турында әйтеп китәсе килә. Менә кеше ни өчен яшәгәнен белсә, аның тормышында максаты бар бит инде. Гыйбадәт кылу, җәннәткә керү, аның максаты бар. Аның кулында шушы GPS навигаторы бар. Ул белә каян барасын, ничек барасын. Ә кеше менә максаты юк икән аның тормышта, ул белми ни өчен яши. Ул менә шушы картасыз GPS навигаторсыз яшәгән кеше кебек. Бу авылга да кереп карый, бу шәһәргә дә барып карый, тегендә дә барып карый. Чөнки аның максаты юк, ул белми кая барасын, ни өчен яшәгәнен. Ә менә кем шушы картаны диек инде, шушы юлны Шушы Аллаһы Тәгаләнең Коръәнен, Пәйгамбер саллаллаһу юлын ала икән, ул инде белә, кая барасын, ничек барасын. Һәм ничек итеп дөрес итеп барганда да барып ирешәсең. Шуңа да менә ул шушы максатны белеп, аңлап яшәми икән, ул инде бик аяныч хәлдә. Тормышта да бит максатсыз кешеләр бар бит. Ул кая барганын, ни өчен барганын белми. Яши ул, тегендә барып карый, монда сугылып калый. Ахырдан инде күңел тынычлыгын да таба алмый, дөнья ямен дә таба алмый, яшисе килми минем ди. Һәм әлхәмдүлилләһ, менә шуңа да шөкер итәргә кирәк, Аллаһы Тәгалә шундый зур байлык биргән безгә. Һәм менә шушы гыйбадәтне тагын да камилләштерер өчен безнең өч халәт булырга тиеш дидек. Ул да булса, иң беренчесе мәхәббә, ярату. Кемне ярату? Аллаһы Тәгаләне. Икенчесе нәрсә? Раҗа, өмет. Өченчесе Хауф, курку. Аллаһның газабыннан. Хәзер инде менә моны яхшырак аңлатып китербез. Менә иң беренче алыйк Фатиха сүрәсеннән. Иң беренче адәм балалары намазга баскач диек, намазларын Иң төп әркәне диеп, Әлхәмдүлилләһи Раббил Аләмин дип укый башлыйлар. Аләмнәрнең тәрбиячесе, хуҗасы булган Аллаһы Тәгаләгә барча мактаулар. Мактау. Әлхәмд. Әлхәмд, мактау гарәп телендә әйтелә яратып кына, яраткан Нәрсәгә генә әлхәмд? Мактау сүзе. Һәм шулай ук бар мактау мәдх дип атала. Мәдх. Әлхәмд мактау, мәдх тә мактау гарәп телендә. Әлхәмд яратып, хөрмәт итеп, ихтирам итеп мактыйсың ул кешене. Мәсәлән. Ә мәдх мактыйсың, әмма яратып, хөрмәт итеп түгел, ялагайланып, Яки ниндидер дөнья мәслихәтен алыр өчен монысы мәдх була. Мәсәлән, берәр түрә каршында, я сез шундый инде яхшы инде, әмма син яратып хөрмәт итеп түгел, юк. Премия көтәсең анда, карьера баскычында сине үстерсен өчен, яки киресенчә эштән кумасын өчен. Әгәр дә ул начальникны алып аттылар икән, все, син мактамыйсың да, борылып та карамыйсың. Ягъни синең бу мактавың хакыйкый теге мактау түгел, ярату аша түгел. Ә әлхәмд ул кешене, мәсәлән, син инде мактыйсың, ислам динендә теге мактау инде бик макрух булса да инде, Әмма син аны мактыйсың да, чын күңелдән яратып, шундый эчкерсез булганы өчен, ихлас кеше булганы өчен, шундый ярдәмчел булганы өчен, мәкерле булмаганы өчен. Аллаһ риза булсын, синнән әҗер савабын бирсен, шундый-шундый эшләр башкарасың, Аллаһ та тагын да бәрәкәт бирсен. Яратып, ялагайланып түгел. Һәм монда да Аллаһы Тәгаләне яратып без мактыйбыз. Әлхәмдүлилләһ дип. Ни өчен? Чөнки Аллаһны мактамыйча берничек тә булмый. Чөнки Аллаһы Тәгалә безгә биргән нигъмәтләрне саный башласаң, санап бетергесез. Шушы бер күз нигъмәтен генә алып. Әлхәмдүлилләһ менә Аллаһы Тәгалә бит бездән миллионнар да сорамый, шулай бит монда кемнең күз күрүе начарая, ничәшәр мең, 50 мең, 100 мең, 200 мең, бигрәк серьезный операцияләр булса, миллионнар түләп, больницаларга барып операцияләр ясаталар. Аллаһы Тәгалә, әлхәмдүлилләһ, күз бирде, күрү сәләте бирде, бездән бернинди акча да сорамады. Иллә дә мәгәр шөкер итеп гыйбадәт кылырга кушты, көненә биш тапкыр намаз укырга, елга бер тапкыр ураза тотырга. Шул гына безнең каршыбызда бурычыбыз. Һәм менә әле күптән түгел пандемия үтеп китте, шулай бит. Кемнеңдер анда теге э, искусственный нәрсәләргә сулаттылар шулай бит. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһы Тәгаләнең һавасын сулыйбыз. Аллаһы Тәгалә бер нәрсә дә сорамый. Әйе, иләләмәгә шул кушылган сүздә булган бурычыбызны гыйбадәт кылуны гына. Ничек инде шуннан соң инде Аллаһы Тәгалә яратмыйча була? Ничек инде аны мактамыйча була? Әлхәмдүлилләһ, күпме ризыклар бирә, күпме сулар. Әле безнең җирдә тагын да без катырак мактарга тиешбез. Әле күпме нинди каты җир тетрәүләр булды, әлхәмдүлилләһ, безнең якларда инде җир тетрәүләр юк. Ниндидер ураганнар, теге смерчлар юк. Әлхәмдүлилләһ, без әле тагын да күбрәк сәҗдәләребезгә башыбызны тагын да күбрәк куерга тиешбез. Шундый иминлектә, рәхәтлектә яшәгәнгә күрә. Чишмәләребездә нинди чиста, пакь сулар ага. Карагыз ул теге кайбер Африка илләрендә суга тилмерәләр, шулай бит? Коелар, чишмәләр юк, пычрак су эчәләр. Ул пычрак судан күпме кеше авырый, күпмесе үлә. Без шундый, әлхәмдүлилләһ, рәхәт тормышта яшибез, шөкер өстенә шөкер булырга тиеш. Әле шунда да без инде Аллаһы Тәгаләгә мактау, рәхмәт әйтмичә мин-минләнәбез. Мин таптым, мин булдырдым дип, Аллаһы Тәгаләгә гомумән шушы нигъмәтне бәйләмибез. Менә монда да мактау Аллаһы Тәгаләне яратып, Әлхәмдүлилләһи Раббил аләмин дип, шушы бөтен биргән нигъмәтләрен танып, аны мактыйбыз. Әлхәмдүлилләһ. Шуңа да, димәк, нәрсә генә эшләмик, намаз укыйбызмы, ураза тотабызмы, без Аллаһы Тәгаләне яратып башкарырга тиешбез. Ихтирам итеп. Нинди авыр гыйбадәт инде дип, нәрсәгә куелган инде дип түгел. Ә менә әлхәмдүлилләһ Аллаһ Тәгалә иман бирде, шуңа әле күп нигъмәтләр бирде. Ничек инде мин моны намазымны үтәмим, ничек инде укымыйм дип, ничек инде мин шөкерсез, неблагодарный була алыйм дип. Ярату аша чыгарга тиеш. Чын күңелдән. Әле без алачакбыз менә яратуны, күңелдә Аллаһка карата мәхәббәтне ничек арттырырга, без әле аның берничә сәбәбен дә алып китәчәкбез. Икенчесе, ә, ә, ни? Ә, икенчесе, е, өмет, раҗа, ар-Рахмани ар-Рахим. Аллаһы Тәгалә рахимле, шәфкатьле. Һәм шулай ук Аллаһы Тәгаләнең шушы рәхимлеле булу турында аның башка бик күп исемнәре бар. Шулай бит инде Әл-Гафур, гафу итүче, Әт-Тәвваб, тәүбәләрне э, кабул кылучы, Э, шулай ук Әл-Кәрим, Юмарт, шулай бит инде күрсәтә бу Аллаһы Тәгаләгә карата өметебезне арттыра торган. Ягъни нәрсә өмет итәбез? Өмет итәбез Аллаһы Тәгалә шушы гыйбадәтне үтәү сәбәпле безгә әҗер савап бирер. Аллаһы Тәгалә Шушы әҗер-савапны биреп, шушы әҗер-савап сәбәпле аның рәхмәтенә ирешеп, ахыр чиктә җәннәткә керербез. Өмет итәбез, шушы гыйбадәтләребез сәбәпле Аллаһы Тәгалә бу дөньяда да яхшы тормышта яшәтер дип. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтә ич, кемдә кем ир булсынмы, ир-ат булсынмы, ди, э, ир булсынмы, хатын-кыз булсынмы, иман китергән рәвештә, иман китереп, ди, игелекле, изге, хәерле гамәлләр кыла икән, ди, без аларны иң яхшы тормышта яшәтәчәкбез, ди. Менә бу дәлил булып тора, без өмет итәбез. Гыйбадәт кылабыз икән, өмет итәбез. Бу дөньяда да яхшы тормышны, күңел тынычлыгын, җан рәхәтлеген диек. Һәм малыбызга да, вакытыбызга да, гомеребезгә дә бәрәкәт бирер дип. Һәм өмет итәбез, гөнаһларыбызны ярлыклар дип. Ар-Рахман ар-Рахим. Менә бу өмет безне саклый нәрсәдән? Төшенкелеккә төшүдән, депрессиядән. Менә бүген күпме кеше депрессиядә. Куркуда, борчылуда. Без өмет итәбез, яхшы теге авырлык булды икән, фә иннә мәл усри юсра, иннә мәл усри юсра. Аллаһ Тәгалә Коръәндә вәгъдә бирде. Авырлыктан соң җиңеллек килә. Һәм кабатлап әйтте тагын бер тапкыр. Дөреслектә ди, хаклыкта ди, авырлыктан соң җиңеллек килә ди. Без шуны өмет итәбез. Аллаһ Тәгалә безне сәламәтлек белән сынады икән, бер авыру белән без өмет итәбез. Аллаһ Тәгалә Әш-Шафи шифаландыручы. Финансовый яктан килде икән бер авырлык, без өмет итәбез Аллаһ Тәгаләдән. Ул Ар-Раззак, ул ризыкландыручы, ул Әл-Ваһһаб, ул бирүче, ул бирәчәк. Шушы чыгу юлын бирәчәк безгә, өмет итәбез. Гөнаһ кылдык икән, ялгыштык икән, Без Аллаһ Тәгалә өмет итәбез. Әл-Гафур, Ар-Рахим, ул гафу итүче, рәхимле. Төшенкелеккә бирелгә ашыкмыйбыз, депрессиягә төшмибез, чөнки Аллаһ Тәгалә тәүбәгә килүчеләрне, хатасын танып, туры юлга басучыларны ярата. Һәм Аллаһ Пәйгамбәр саллаллаху алейһи дә әйтте бит. Тирмизи җыентында килә торган хәдистә нәрсә ди? Кулли бәни адәм хаттаун диде. Һәрбер адәм баласы хаталанучан диде, ялгышучан диде. Әмма аларның ди иң хәерлесе ди ва хайрул хаттаин ат-таввабун ди. Аларның ди иң хәерлесе ди хатасын танып тәүбә кылучы, яхшы якка үзгәрүче диде. Димәк, менә шушы хәдисләр, аятлар Безне нишләтә? Өмет уята. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи бит кәнә юхиббул фәл ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи яхшыга юрарга яраткан, ягъни оптимист булган. Без һәр вакытта да өмет яхшыны өмет итәргә тиешбез. Менә бу безнең халыкта бер шундый чир бар. Аллаһ Тәгалә турында сөйли башласаң, намазга басырга, Рамазан аенда ураза тотырга һәм башка изгелекләр кылырга чакыра башласаң, минем гөнаһларым күп. Яшь вакыттан да бик каты гүләйттем анда, моны урладым, моны рәнҗеттем, миңа инде гафу булмас инде мин Аллаһ каршына басырга оялам, мин сәҗдә кылырга оялам, минем шикелле кешегә, минем шикелле явыз бәндәгә гафу ителү юк инде ди. Юк. Аллаһы Тәгалә без әйтергә тиешбез, Ар-Рахман Ар-Рахим, ул рәхимле, ул шәфкатьле, ул әт-Тәвваб, ул тәүбәләрне кабул итүче. Киресенчә, әгәр дә син хатаңны аңлап тәүбәгә киләсең икән, Аллаһы Тәгалә нишли генә? Шатлана гына. Ул сөенә генә, ул ярата гына шундый бәндәләрне. Һәм менә шушы аятлар инде өмет уята безне, төшенкелеккә төшермәскә. Һәм икенче безнең халкыбызда шундый бер кимчелек бар. Күршесе диек, берәр дусты начар юлдан туры юлга басты икән, аны инде сөйли башлый. Кая инде ди, бөтен совхозда бөтен нәрсәне урлап, урлап бетерде. Гомер буе эчеп йөрде, аек көне юк иде. Бер күршедәге бөтен тавыкны шул гына урлап сатып эчеп йөри иде. Аның йөрмәгән ние калмады дип хурлый башлый. Менә мондый вакытта әгәр дә без шулай кешегә хөкем чыгарабыз икән, Алла сакласын, без Аллаһы Тәгалә гафу итәм ди, кичерәм ди, әгәр дә ул ихлас күңелдән тәүбәгә килә икән, шушы гөнаһны калдырып. Без инде Аллаһны да уздырып, юк, кичерми, аңа гафу юк дип, үзебезгә нинди Аллаһ урынына куеп хөкем чыгарган булабыз. Бу бик куркыныч. Аллаһы Тәгалә әйтә, Кудси хәдисендә әйтә, адәм баласы ди, күк белән җирне тутырырлык гөнаһ белән килсә ди, әгәр дә миңа тиңдәшлек кылмыйча, Ягъни ширк кылмыйча, миңа гына гыйбадәт кылып үлә икән, ди, мин ул гөнаһларын, ди, гафу итәчәкмен. Ди. Аллаһы Тәгалә әйтә, гафу итәм, ди. Кичерәм, ди. Адәм баласы әйтә, гафу юк, ди, шуңа хәтле гөнаһ кылды. Һәм менә без халыкка җиткерергә тиешбез. Аллаһы Тәгалә рәхимле. Хаталанган кеше беребез дә фәрештә түгел. Намаз укучылар да, нинди диндар кешеләр дә ниндидер гөнаһ эшли. Без дә идеал түгел. Әмма безне яшәтә шушы өмет. Һәм өченче инде әл-хауф дидек, шулай бит? Монсы инде мәлики яумиддин. Кыямәт көненең патшасы. Ягъни Аллаһның газабыннан, җәһәннәмнән без куркырга да тиешбез. Менә бу нәрсәдән курката? Теге өмет төшенкелеккә бирелүдән сакласа, монсы инде безне бозыклык кылудан туктатып кала. Мәсәлән, бер дустың әйтте дә, бүген анда стройкада охрана куймаганнар, әйдә барып бер ун капчык цемент алып кайтабыз, тактасын шәлдерәбез. Син бу аят искә төшә дә, Аллаһы Тәгаләнең газабы каты, Аллаһы Тәгалә каршында хисап кылыначак бар. Әле без ул аятларны менә алачакбыз да, шушы минем ни өчен курку да, өмет тә булырга тиеш. Шушы Аллаһ Тәгаләнең газабыннан курку сине бозыклык кылудан туктатып кала. Әгәр дә син өмет белән генә яшисең икән, ә, Аллаһы Тәгалә гафу итүчән дип. Синең ихтимал бар гөнаһка батуга. Шуңа күрә галимнәр әйтте, менә бу өч әйбер дә бергә булырга тиеш. Менә бүген көндә дә кайбер кеше өмет белән генә яши. Әле без аны алачакбыз. Хыял белән өметне бутамаска кирәк. Менә шуңа да өченче хауф, курку кирәк, Аллаһның газабыннан. Һәм карагыз, шушы Фатиха сүрәсенең нечкәлеге. Ярату булды, өмет булды, курку булды. Аннан соң гына ияка нәбуду ва ияка нәстәгин килде. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм синнән генә ярдәм сорыйбыз. Димәк, нәрсә? Эй Раббым, Анда уч тавышы начар ишетелә, шунда. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз, синнән генә ярдәм сорыйбыз. Нишләгәннән соң? Аллаһы Тәгаләне яратып мактаганнан соң. Аллаһы Тәгаләдән әҗер савап өмет иткәннән соң, Аллаһы Тәгалә гафу итә, кичерә, җәннәткә кертә, өмет итәбез. Һәм шулай Аллаһның газабыннан куркып, гөнаһтан тукталабыз. Менә бүгенге көндә күп кешедә өмет белән генә яши. Яратам ди, әмма яратымны раслар өчен син бит шулай ук дәлилләргә тиешсең. Хатыныңа да яратам, яратам дип торасың икән, чәчәк бирмисең икән, бүләк бирмисең икән, сүзен тыңламыйсың икән, ышанмый бит инде. Шулай ук ул да иренә әйтеп тора икән, тәмле итеп пешерми икән, матур итеп киенеп каршы алмый икән. Һәм бөтен җирдә дә шулай. Яратам дип кенә сүз белән генә әйтү җитми, ышанмый. Бүгенге көндә бигрәк тә сүзгә ышанып булмый шулай бит инде. Сөйләүчеләр күп, бөтенесе сөйли. Эштә дә бит гамәлгә карыйбыз. Әгәр дә хакыйкый ярату икән, син яратуыңны расларга тиешсең. Ул кешенең яраткан, риза булган эшләре белән. Яратасың икән, брат, дустыңны, хатыныңны, балаңны, иреңне, ул нәрсә ярата, шуны эшли башлыйсың, аңа карата яратуыңны тагын да раслар өчен. Хатыны ирен яратам ди икән, тәмле яраткан әйберләрен пешерә. Ире ярата икән чиста күлмәктән киемнән йөрергә, ул аны гел чиста тотып үтекләп тора, шулай итеп раслый. Шуңа да без Аллаһы Тәгалә яратам дип әйтәбез икән, Аллаһы Тәгалә нәрсә ярата? Без иң беренче белергә тырышабыз. Нәрсәне ярата соң? Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Пәйгамбер саллаллаху әйтте, Аллаһы Тәгалә ярата ди, үз вакытында укылган намазны ди. Аһа. Димәк, беренче Аллаһы Тәгалә ярата үз вакытында укыган намаз ахырларын эшли башлыйбыз. Аллаһы Тәгалә ярата фарызларын үтәгәннәрен. Аһа, Рамазан ае җитте икән, без уразасын тотабыз. Нисаб тулды икән, зәкятын бирәбез. Аллаһ Тәгалә ярата туганлык җепләрен ныгытканын. Аһа. Аллаһ Тәгалә ярата килешүләрне үтәгәнне. Аһа. Договорларны бозмыйбыз. Аллаһ Тәгалә ярата дөресен сөйләгәнен. Аһа. Димәк, ялганнан сакланабыз. Һәм шулай ук әйткән идек бит әле, раҗа өмет дидек, шулай бит. Һәм өметне хыял белән бутамаска кирәк дидек. Менә без күп вакытта өметне хыял белән бутыйбыз. Әмма өмет ул була гамәл белән генә. Хыял гамәлсез. Менә хыялланып йөрибез, эшләмибез. Хыялланабыз анда, мин миллионер булсам, мин хыялланабыз, мин профессор булырга хыял гына. Хыялланам анда Porsche Cayenne-да йөрим дип. Әмма шушы хыялга барырга бер нәрсә дә без эшләмибез. Ә өмет, галимнәр әйтүенчә, галимнәр нәрсә ди? Өмет ди, этәрергә тиеш сине гамәлгә ди. Өметләнәсең икән, Аллаһның рәхмәтенә ирешергә, син нишли башлыйсың? Гамәл кыла башлыйсың. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә нәрсә ирештерә? Ничек итеп Аллаһтан әҗер савабын алып була? Шуңа да Аллаһы Тәгалә нәрсә ди? Менә Ниса сүрәсендә шушындый аятлар бар, 120 нче, 123 нче аятында. Ләйсә би әмәниюкум вә лә әмәнийи әһлил китаби мән я'мәл су'ән юҗзә бихи ди. Нәрсә ди? Эш бит сез хыялланган белән генә түгел ди. Һәм шулай китап әһелләре хыялланганда да түгел ди. Кем ди начарлык эшләсә ди, ул шуның җәзасын күрер ди. Һәм нәрсә ди? Ул үзе генә Аллаһтан башка кайгыртучы һәм ярдәм итүче ди. Һәм Әй, бутадым. Ул үзенә генә Аллаһтан башка кайгыртучы һәм ярдәм итүче. Беркемне дә Аллаһтан башка ярдәм итүчене таба алмас ди. Менә бу аятьтә дә Аллаһы Тәгалә раслады, нәрсә диде? Хыял. Сезнең хыял белән генә түгел ди. Әгәр дә ди берәр бозыклык, начарлык эшләсәгез ди, Аллаһның газабы каты ди. Димәк, бу күрсәтте хыял белән генә түгел, Аллаһның гамәл кылсагыз ди, Аллаһның газабы каты ди. Димәк, күрсәтә, әгәр дә өметләнәсең икән, эшләргә кирәк, гамәл кылырга. Һәм менә Коръәнгә карасак та, Аллаһы Тәгалә Коръәндә менә күп кенә аятләрдә куркыта да һәм кызыктыра да. Коръәннең методологиясе. Хауф куркыту, раҗа өмет иттерә, җәннәт белән кызыктыра. Мәсәлән, карагыз, бер генә аят китерәм. Хиҗр сүрәсенең 49-50 аятләре Нәби ибади әнни әнә гафуру рахим ди. Колларыма хәбәр итте, мин ди гафур. Гафу итүчән, ар-рахим ди, рахимле ди. Аллаһы Тәгалә монда нишләтә? Шатландыра, кызыктыра. Тәүбәгә килергә, төзәлергә, яхшы якка үзгәрергә өмет уята. Һәм дәвам итә, һәм шулай ук әйтте, "Ва анна азаби хуал азабул алим" ди. Һәм шулай ук җазам ди, газап ди. Әлим ди, газабым да бик каты ди. Кем инде шушы чикләрне чыга икән ди, шулаймы? Аллаһка тиңдәшлек кыла башлый, Аллаһы Тәгаләне хакыйкый иләһ дип танымый, башка затларга табына. Аллаһ кушкан кануннарны үтәмичә, бу Аллаһтан дип үзе яңа законнар, яңа гыйбадәтләр уйлап чыгарып, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи юлына каршылык чыгарып, каршы күрсәтеп, яңа гыйбадәтләр уйлый икән. Бу дөньяда инде шунсыз яшәп булмый дип, Аллаһка һәм аның Расүленә сугыш игълан итә икән. Аның нәрсә икәнен беләсез, шулай бит Бакара сүрәсендә иң озын аят түгел, шул озын аяткә хәтлек бара. Бөтен кеше шул чир белән бүгенге көндә чирли инде. Һәм башка шушындый чикләрне үтә икән, Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм шулай хәбәр итте, минем газабым да ди, бик каты ди. Һәм менә шулай Коръәнгә анализ ясалсак бик күп. Аллаһ Тәгалә вакытында шатландыра да, вакытында инде куркыта да. Һәм шуңа да бит кешегә дә менә подход ясаганда дәгъватта шушы Коръәннән шушы методны алалар, әйтергә кайбер вакытта ди кешене кызыктырып кына җибәрә килә. Мәсәлән, кеше туганы белән дошманлашып йөри ди, аралашмый ди. Ә син беләсеңме? Әгәр дә ди туган белән араны төзәтәсең икән, Аллаһы Тәгалә сиңа озын гомер бирә. Дөрес, озын гомер яшисе килә. Нинди генә авыр булмасын, озаграк яшисе килә бу дөньяда, шулай бит. Һәм беләсеңме ди, ризыгыңны арттыра. Безнең дә ризыкның киң мул булуын телибез, бәрәкәтле булуын телибез. Бөтен кеше. Һәм моңа шул җитә кала, бушлый башлый, туганы белән дуслаша, шалтыратып хәлен белә башлый. Кайбер кешене шулай итеп кызыктырып та эшкә җигеп була. Ә кайбер кеше киресенчә, аңа катылык, дорфалык куркытырга кирәк. Ә син беләсеңме? Пәйгамбер саллаллаху әйткән, кем дә кем туганлык җепләрен өзә икән, ул инде җәннәткә кермәс. Бу вакытта шушы куркыту методы аңа файдалырак булды, кызыктыруга караганда ул туганлык җепләрен ныгыта башлый, чөнки аны җәннәткә керәсе. Минем үземнең дә шулай булды. Теге әле дингә килгәнче кайбер туганнар белән аралашмыйк. Һәм шушы хәдисне ишеткәч, Шушы аралашмаган туганнарның телефоннарын табып, хәлләрен белеп, йөрешә башладык, дуслашып һәм матур гына бөтен туганнар белән аралашып яшибез. Карагыз, диннең матурлыгы. Дингә хәтлек яшисең анда үзеңчә. Ә менә дин дуслаштыра, туганнар белән берләштерә ди. Шушы бер аят, ә, бер хәдис. Менә шуңа да шушы методологияне диек инде, куркыту һәм шуңа да менә э, галимнәр әйтте, шушы өч әйбер мәхәббәт, Аллаһны ярату кошның башы кебек булса, курку белән раҗа кошның ике канаты кебек бер тигез булырга тиеш диде. Һәм менә әйткән әле, ничек соң э, менә шушы мәхәббәтне диек инде Аллаһка карата мәхәббәтебезне аңа тагын да арттырырга, тагын да менә шушы яратып эшләргә, чөнки артык куркытып тоже кешене эшләтеп булмый, шулай бит инде. Ә менә хөрмәт белән, мәхәббәт белән кеше күбрәк эшли ала. Һәм галимнәр берничә сәбәп китерә, ничек Аллаһы Тәгалә карата мәхәббәтне арттырырга, тагын да яратуны. Без аның берничә сәбәбен алып китербез. Һәм чынлап та менә гыйбадәтне менә куркып кына түгел, ә яратып эшләсәң, намазыңнан да тәм таба башлыйсың, хушыклык килә, ләззәт ала башлыйсың. Коръән укыганда да теге ихта укыйсы бар дип түгел, рәхәтләнеп укып, тәрҗемәләрен карап, күзеңә яшьләр килеп, шул хәтлек рәхәтлек татып укый башлыйсың. Ураза тотканда да тагын инде ач торыр вакытлар җитте. Ничек кенә тотып чыгасы дип түгел, әлхәмдүлилләһ, ураза ае җитте, рәхәтләнеп Ашказанын ял иттерәбез, таравихларга йөрибез, кардәшләр белән бергәләп изгелекләр кылабыз дип шулай итеп рәхәтлек, шатланып аласың. Ә ничек шуңа ирешергә дигәндә, галимнәр әйтте, иң беренче сәбәп, әйткәнемчә инде, уйлап, фикерләп, мәгънәләренә төшенеп Коръән уку. Әйе. Мәсәлән, гарәпчә укыйсың башта бер битен, ачасың анда русча аңлыйсыңмы син, татарча аңлыйсыңмы, әлхәмдүлилләһ, тәрҗемәләр күп бит. Шушы бер битне укыйсыңмы яки һәрбер аятны укыйсыңмы? Укыйсың, дөрес итеп укырга тырышасың, чөнки һәрбер хәреф өчен әҗер савап аласың. Һәм укыйсың тәрҗемәсен. Аллаһы Тәгалә нәрсә әйтә? Чөнки белгәнебезчә, Коръән инде өч максат белән, шулай бит, берсе укып, гыйбадәт кылып әҗер туплар өчен, икенчесе фикерләп, мәгънәләренә төшерер өчен, уйланыр өчен, нәрсә Аллаһы Тәгалә хәбәр итә, нәрсәдән кисәтә. Өченчесе инде тормышка ашыру. Монысы инде иң авыры. Менә бүген Коръән укырга өйрәнәбез, тәфсирен дә укыган булабыз. Әмма гамәлгә килгәндә бөтен каршысын эшлибез. Ә менә шуңа да Аллаһ Тәгалә турында Аллаһка карата аның гыйбадәтләрен яратып эшләр өчен иң беренче асыл икән күбрәк Коръән уку. Уйлап, фикерләп, тәрҗемәләр белән. Һәм икенчесе дә нәфил гыйбадәтләрне арттыру. Безнең бит фарыз бар, Раватиб бар, ягъни куелган сөннәтләр бит инде. Шуның белән генә чикләнмибез икән, өстибез. Мәсәлән, духа намазлары бар, тәһарәт намазлары бар. Төнге намазлар бар, тәһәҗүд, кыямул ләйлләр бар. Ураза да безнең Рамазан белән генә чикләнми шулай бит инде. Понедельник, четверг бар, һәр айның 13, 14, 15-е. Чөнки Аллаһы Тәгалә нәрсә диде? Колым, ди, шушы нәфел гыйбадәтләрне арттырган саен, күбрәк эшләгән саен, ди, минем аңа карата мәхәббәтем арта, диде. Өченчесе, ул да булса Аллаһы Тәгаләне һәр вакытта да зикер итү. Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтә, "Я әйюһәлләзина аману" ди. Эй иман китерүчеләр ди. Аману ди. Эй мусульманнар дими. Иман китерүчеләр ди. Нәрсә ди? Узкуруллаһ зикран кәсира. Аллаһны күп итеп зикер итегез ди. Һәр вакытта да Аллаһ Тәгалә телегездә булсын ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте нәрсә диде? Телегез һәр вакытта да юеш булып торсын ди. Аллаһны зикер итегез. Җиңел, әмма онытабыз. Шул теге җиңел булганга Аллаһ Тәгалә шундый җиңел, әмма онытылучан булганга Аллаһ Тәгалә шундый зур әҗерләр вәгъдә иткәндер. Карагыз теге, субханаллаһ бихамдихи, җәннәттә агач утыртылды диде. Шулай бит. Җиңел ич инде, субханаллаһ бихамдихи дип әйттең, җәннәттә сиңа бер агач утырталар. Җиңел, әмма соңгы тапкыр кайчан бу зикерне әйттең? Өеңне ачып кергәндә бисмилла әйтеп кер ди. Бисмилла вәләҗна, бисмилла хараҗна, ва аля Аллаһи раббина тәвәккәлнә. Синең өеңә шайтан кермәс ди. Шулай бит. Ә без инде ничә шайтанны керттек өйгә? Җиңел, әмма онытабыз. Чөнки һәр вакытта да теге нычеку булырга кирәк, уяу булырга кирәк шушы зикерләрне әйтергә. Мәчеткә кергәндә үзенең зикере бар, чыкканда зикере бар, ашар алдыннан, шулай бит инде ашап бетергәч, өйгә кергәндә, өйдән чыкканда, машинага утырганда, өйдән чыкканда, һәр вакытта да кием кигәндә, Һәрбер нәрсәнең үзенең зикере бар. Хәтта гади генә субханаллаһ, альхамдулилла, ла илаһа иллаллаһ, әмма искә төшерик, кайчан әле шушы зикерләрне әйттек, кайчан әйтеп йөрдек. Һәм чынлап та менә шулай итеп һәр вакытта да әле ул калеб аша, күңел аша чыкса, шуның хәтле күңелгә рәхәтлек килә, чынлап та инде менә Аллаһ белән бәйләнә башлыйсың. Һәм Дүртенчесе, ул да булса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу сөннәтләрен өйрәнү. Чөнки Пәйгамбәрбез сөннәтләре бар. Гаиләдә ничек үзен тоткан, ничек балалар тәрбияләгән, Ничек кардәшләре белән аралашкан, ничек сәүдә кылган, ничек йокларга яткан, ничек йокыдан торган, ничек гыйбадәтләрен үтәгән. Бөтенесенең бар Пәйгамбәр саллаллаху үзенең тотышы. Һәм менә шушы сөннәтне үтәү, ул шулай ук Аллаһы Тәгаләгә, гыйбадәткә карата мәхәббәтне арттыра. Сөннәтне үтәү дә Аллаһы Тәгаләгә булган мәхәббәтне күрсәтә. Ә үзебезне сыный алабыз. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва күпме сөннәтен үтибез. Күбрәк үтәгән саен бу күрсәтә Аллаһка булган мәхәббәтебезне. Моңа дәлилне сез беләсез инде, Аймран сүрәсенең 31 аяты, шулай бит? Кул ди, әйт ди. Аллаһы Тәгалә Пәйгамбәр саллаллаху әйтергә куша. Ин кунтум тухиббуналлаһа. Әгәр дә сез ди Аллаһны яратасыз икән ди, Фәттәбиуни. Миңа иярегез ди, ягъни минем сөннәтемне үтәгез ди. Юхбибукумуллаһ. Шул вакытта Аллаһ сезне яратыр ди. Карагыз. Аллаһның Аллаһка карата мәхәббәтебезне арттыруга сәбәп һәм шулай Аллаһ та безне яратуын телибез икән, ул да булса Пәйгамбәр саллаллаху алейһи тормыш юлын өйрәнү. Аның хәдисләрен уку. Менә хәдис дигәндә кызганыч кайбер кешеләр бик салкын карый. Бу бит кеше сүзе диючеләр дә бар. Бу бит Коръән диләр. Коръәнне шундый зур дәрәҗәгә куялар, хәдисне инде вообще аска төшереп җибәрәләр. Әмма Коръәндә үк әйтә бит Аллаһ Тәгалә Нәҗм сүрәсенең 3-4 аятларында. Нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә Ва ма янтику анил һава ул ди үзеннән теләп кенә үз шәһвәтенә бирелеп бер нәрсә дә әйтми ди. Илля вахью юха. Илля дә мәгәр без иңдергән вахины гына ди сезгә җиткерә ди. Димәк, Аллаһы Тәгалә үзе әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу сүзләре вахи ди. Аллаһы Тәгалә тарафыннан иңдерелгән, русча әйтсәк, божественное откровение. Иллә дә мәгәр аермасы нәрсәдә? Коръәндә туп-турыдан Аллаһы Тәгаләнең сүзләре, монда инде Аллаһы Тәгаләнең хөкемнәре, тәртипләре диек инде Пәйгамбәр саллаллаһу аша әйтелгән. Аның сүзләре сәбәпле аша. Шулай ук Коръәннән соң Коръәнне тулыландыручы камилләштерүче диек инде, шушы бәян кылучы, потому что бит инде теге камилләштерү дигәндә Коръәндә кимчелек бар дигән сүз түгел, дөрес аңларга кирәк. Теге, мәсәлән, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйткән бит, намаз укыгыз. Ну, ничек намаз укырга? Каян беләбез? Пәйгамбәр саллаллаху сөннәт аша. Хаҗ кылыгыз дигән, каян беләбез ничек хаҗ кылырга? Пәйгамбәр саллаллаху хәдисләр аша. Зәкят бирегез дигән. Нәрсәдән зәкят бирергә, күпме бирергә, кайчан бирергә, ничек бирергә, каян беләбез? Пәйгамбәр саллаллаху хәдисләр аша. Менә тагын бер нәрсә әйтәсем килә, менә Коръән уку бар, Коръән укырга өйрәтәбез. Укыйбыз, тырышабыз. Вирд куябыз үзебезгә, көненә мәсәлән, вирд нәрсә дигән сүз, үзеңә инде бер максат куеп, бурыч аласың, сен көн саен 10 бит Коръән укып барырга. Әмма бик сирәк кеше генә хәдисләрне укый өйрәнә. Әмма бу шулай ук бит Аллаһы Тәгалә вахи, шулай ук Пәйгамбәр саллаллаху аша әйтелгән. Коръәнне яхшырак, төгәлрәк, дөресрәк аңлар өчен нишләргә кирәк? Хәдисләрне дә өйрәнергә кирәк. Коръән укыйсың икән, ун бит, биш бит булса да, хәдисләрне укы. Әлхәмдүлилләһ, татар телендә дә бүген Имам Ән-Нәвәвинең 40 хәдисе бар, аңлатмасы белән, теге шархы белән. Аны укып чыктың икән, шулай Имам Ән-Нәвәвинең Изгеләр бакчасы китабы бар, татар телендә үзебезнең. Аны да укып чыктың икән, татар телендә үзебезнең Әл-Бухари җыентыгы бар, ике томлы. Аны укып чык. Аны да укып чыктың икән, үзебезнең галимебезнең Ризаэддин Фәхретдиннең рахимаһуллаһ Аллаһ Тәгалә Фирдәвес җәннәтләренә күрсен үзен. Бик күпме хезмәт калдырган галимебез. Җавамил кәлим шәрхе бар. Аны укый алабыз. Шуңа күрә без Коръән, аның тәрҗемәсен, тәфсирен укыйбыз икән, безгә өйрәнергә кирәк, укырга кирәк, үзебезгә вирд итеп кертергә кирәк, хәдисләрне дә өйрәнергә кирәк. Шушы Коръәнне яхшырак аңлар өчен. Һәм анда укыган хәдисне тормышка ашырып, тагын да Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәтебез артсын өчен. Чөнки Аллаһны яратасыз икән ди, миңа иярегез ди, минем сөннәтләремезне үтәгез ди. Шул вакытта Аллаһ сезне яратыр ди. Үзебезгә сорау бирик ха. Без бит сөннәтне гомумән белмибез. Хәдис җыентыкларын да белмибез. Бу бит безнең яктан кимчелек. Һәм нәрсә ди? Бишенчесе Аллаһы Тәгаләнең исем сыйфатларын өйрәнү, шулай ук Аллаһка карата мәхәббәтебезне, Аллаһы Тәгаләгә карата ихтирамыбызны арттыра. Әгәр дә аның исемнәрен ятлыйбыз икән, мәгънәләренә төшенәбез икән, нәрсәне аңлата, безнең хошуклылыгыбыз тагын да артачак. Без гыйбадәттән тагын да ләззәт ала башлыйбыз. Шушы депрессиягә бирүдән саклый, чөнки аңлыйбыз, бар нәрсә дә Аллаһы Тәгаләдә, ул гына бирүче, Әл-Хафиз, ул гына саклаучы, саклауны өмет итмибез кемнәндер анда. Беләбез, Әл-Хафиз, саклаучы, Аллаһ хакыйкый саклаучы. Аллаһтан өмет итә башлыйбыз, аннан сорый башлыйбыз. Шул сәбәпле шушы исемнәр белән Аллаһның белән күңелебез бәйле булганга күрә, Аллаһы Тәгалә мәхәббәтебез артачак. Һәм тагын да зур нәрсә, тагын да мусульманның төп коралы дога. Һәм догабызда да менә нәрсә сорыйбыз, шушы Аллаһның исем сыйфатын кулланып сорыйбыз икән, монда догабызга җавап килү ихтималы тагын да артачак. Шул ук гөнаһка баткан бәндә сорый икән, Эй Раббым, син Әл-Гафур, син Ар-Рахим, Ар-Рахман, кичер мине, гафу ит мине дип, моның җавап килү ихтималы күбрәк. Эшсез калды икән, Аллаһ Тәгаләдән сорый икән, син Ар-Раззак, син ризыкландыручы Раббым, миңа хәләл кәсеп бир әле, ризыгымны арттыр әле дип. Моңа догага җавап килү ихтималы күбрәк, бир дип сораган караганда, чөнки кеше дә бит исем белән эндәшкәнне ярата. Әй, син кем әле дисә, ул аңа бик булышасы килми. Әгәр дә инде исемен әйтеп, матур гына сораса, ярдәм итәргә дә мөмкин. Шуңа да менә безнең Аллаһы Тәгаләнең исем сыйфатларын өйрәнү безнең шушы мәхәббәтебезне тагын да арттыра икән. Һәм инде нәрсә? Шушы Аллаһка, гыйбадәткә мәхәббәтебез артсын өчен Безгә инде шушындый изгелек кылучан, Аллаһка тагын да якынаерга тырышкан, гыйбадәтләрен арттырырга тырышкан кардәшләр белән дус булып бергә булу. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, Абу Дауд җыентында килгән хәдистә, "Әл-мар'у аля дини халилихи" диде. Фәльянзур ахадукум ман юхалил ди. Кеше ди үзенең кеше ди дустының динендә ди. Һәм карасын ди, ул кем белән инде аралаша ди. Һәм чынлап та шулай. Кайбер вакытта менә Коръәнгә бик салкын карыйсың икән, синең дустың һәрвакытта да Коръән белән икән, мәчеткә керде икән, телефон алу урынына мусхафны алып Коръән укый башлады икән, яки һәрвакыт зикердә икән, ләшит сатып утырганчы һәрвакыт дога кылып утыра икән, ул тәэсир итмичә калмый. Һәм шулай ук дустың начар булса тәэсир итмичә калмый. Менә шундый дуслар алырга кирәк, аңа карап, тәкъвалык ягыннан, иман ягыннан сине үстерә икән, менә шундыйлар белән йөрергә тырышырга кирәк. Ә киресенчә, менә була бит кайбер кардәшләр белән утырасың да, эшлисең килә син, изгелек кыласың килә син, тагын да диндә катырак хезмәт итәсең килә, шуның хәтлек теге бодрость дигәнне җыеп чыгасың. Кайберләр белән утырасың, яшисең килми башлый. Вообще бер кая барасың килми, шуның хәтле төшенкелеккә биреләсең. Менә менә шушы сәбәптә бик мөһим. Һәм әле менә курку да дигәндә бер аятны әйтергә онытканмын. Менә мөминнәр кемнәр ул иман әһелләре дип аларның сыйфатларын сыйфатлаганда Без әйткән идек, курку булырга тиеш. Монда Аллаһы Тәгаләнең газабыннан гына курку түгел әле. Без әле шулай ук куркырга тиешбез. Менә бу гамәлемне ихластан эшләдем микән? Шушы сәдакамны биргәндә рия кермәде микән? Шушы дәрескә йөрим, матур итеп Коръән укыйм. Ихлас күңел белән укыйм микән, яки кешеләр мине мактасыннар, кешеләр, ох, ничек тырышып укый дип, шушындый сүз өмет итмим микән шулардан, укымыйм микән дип, без изгелегебез кабул була микән дип тә куркырга тиешбез. Теге менә Мөэминнәр сүрәсе 60-61 аяты иңгәч, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи укый да, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Вәлләзина ю'туна ма Атау ва кулубухум ваҗилат әннәһум илә раббихим раҗиун, улаика юсариуна фил хайрат, ди. Алар, ди, бирә торган сәдакаларын күңелләре белән, ди, Аллаһтан курыккан хәлдә бирерләр, ди. Ягъни сәдака бирә, әмма Аллаһтан куркып бирә. Гаҗәеп бит инде, шулай бит? Һәм нәрсә ди? Ярыша-ярыша, бер-берсен уздыра-уздыра, ди, игелек кылырга ашкынып торалар, ди, мөэминнәр, ди. Сәдака бирә ди шушы мөэминнәр, әмма куркалар ди. Шушы сәдака биргәндә куркып бирәләр ди. Һәм әле ярыша-ярыша изгелек кылалар ди. Һәм Аиша радыяллаһу анху гаҗәпләнә дә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи сорый. Бу хәдис безнең Тирмизи җыентында килә. Әһвә раҗул язни ва ясрик ва яшрабул хамр. Бу шундый теге э, зина кылып, Шәйберен урлап, хәмер эчеп йөргән кешеләрме инде, куркып сәдака бирүчеләрме? Пәйгамбер саллаллаху алейһи нәрсә ди? Ла я бинти Әби Бакр. Йо, Абу Бакрның кызы ди. Я бинти Сиддык, ягъни дөресен генә сөйләүченең кызы ди. Вәләкиннәһу раҗул ясум вә юсалли. Юк ди, ул кеше ди ураза да тота ди, намаз да укый ди. Вә ятәсәддәку вә яхафу ан ла юкбал минһу ди. Ул ди, нәрсә ди? Намазын да укый, уразасын да тота, сәдака да бирә. Әмма нәрсәдән курка ди? Аллаһы Тәгалә шушы изгелегемне кабул кылды микән ди. Һәм галимнәр әйтте, менә изгелек кылганда ул Аллаһның газабыннан гына курку түгел ди, ә менә шушы гамәлем кабул булды микән дип, аның өчен дә борчылу ди, аның өчен дә курку булырга тиеш ди. Гадәттә без тәкәбберләнергә яратабыз. Изгелек кылабыз икән, менә бер кардәшне, әй ул шундый, әй ул мондый, Укырга да йөрми, хаҗга да йөрми, тегендей мондый дип. Әмма сорау бирәбез дә, ә менә минекен кыла микән Аллаһ Тәгалә? Бәлки шушы башкалардан үзебезне өстен куянга, алардан боларга караганда тәкәбберлек күзе белән караганга, Алла сакласын, бәлки безнең гамәл дә юкка чыгар. Шуңа күрә без әле куркырга тиешбез. Нәрсәдән дә шушы гамәлләребез Аллаһы Тәгалә инде кабул кыла микән дип. Менә шушы өч калептә күңелдә була икән, яратып һәм өмет итеп һәм куркып эшләнә икән, камил рәвештә, менә ул вакытта гыйбадәтебездән файда була. Әмма бүгенге көндә безнең инде Я берсе өстен, яки икесе өстен, берсе юк. Кайбер кешедә берсе дә юк шулай бит инде. Я бер яки өмет кенә бар. Өмет тә түгел ул, хыял. Намаз да укымый, ураза тотмый, әмма хыяллана, җәннәткә эләгәм дип хыяллана, яхшы яшәрмен дип. Һәм шулай ук әле бу мәхәббәт булса, син шулай ук оялырга тиешсең гөнаһ кылудан да, кешене рәнҗетүдән дә, Аллаһы Тәгаләнең чиген чыгудан да. Кызганыч, менә шушы өч нәрсә безнең күңелгә җыелмаганга күрә, бүгенге көндә дә намаз укучы мөселманнар да нинди генә гөнаһ эшләми. Аферистлар да күпме, алдакчылар да күпме. Кайберләре хәтта зинага да төшә. Аллаһка, аның Расуле белән сугышка да чыга. Кайбер гомумән диндә булмаган, якында булмаган кайбер гамәлләрне кылып, аны шундый зур дәрәҗәгә күтәрә. Үзем Аллаһны яратам ди. Аллаһны яратсаң, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи минем юлымнан бар ди. Менә Шушы аятьләрдә күренгәнчә, һәм Аллаһы Тәгалә бит әле менә тагын бер аятен әйтергә онытканмын. Ул да булса нәрсә ди? Шушы өмет, курку булырга тиеш. Исра сүрәсенең Улайкаллазина яд'уна ябтагуна иля раббихимул василата ди, әйюһум акраб. Ва ярҗуна рахматаху ва яхафуна азабаху инна азаба раббика кана махзура ди. Карагыз, аларның ди, ягъни мөшрикләрнең ди, дога кылган затлары ди, фәрештәләр булсыннар, пәйгамбәрләр, җеннәр, яки кешеләрдән булган төрле изге бәндәләр ди. Алар ди үзләре ди Раббыларына якынаю чараларын эзлиләр ди. Кайберәүләр бар бит, Аллаһ дәрәҗәсенә куеп, Аллаһтан башка бүтән нәрсәләргә ялваралар. Аллаһ Тәгалә әйтә, алар үзләре ди, Аллаһка якынаю юлларын эзлиләр ди. Анда ятучылар. Аллаһ хузурына күчүчеләр. Нәрсә дип? Кайсылары аңа якынрак? Һәм аның рәхмәтен, ризалыгын өмет итәләр. Күрәсеңме, Аллаһ Тәгалә әйтә, аның рәхмәтен өмет итәләр ди. Аллаһ Тәгалә өметне куйды. Һәм газабыннан бик куркалар ди. Һәм дөреслектә Раббыңның газабыннан саклану тиешле ди. Аллаһ Тәгалә искәртеп әйтә. Өмет һәм газабыннан саклану тиешле. Менә бу дөньяда да бит менә безнең гел сүзебезнең киресе. Яратабыз дибез, Аллаһ яратмаган әйберне эшлибез. Җәннәтне өмет итәбез, өмет итү түгел, хыялланабыз, чөнки өмет гамәл белән булырга тиеш дидек, хыялланабыз. Әмма шушы хыялга алып бара торган гамәлне эшләмибез. Аллаһның газабыннан, җәһәннәмнән куркам дибез, әмма ул газаптан үзебезне сакламыйбыз. Ә дөньяви мәсьәләгә килгәндә, әйтәбез икән, вирус таралды, тегенди нәрсә, саклану чараларын кулланабыз. Өч көнлек дөнья өчен шуңа бик борчылабыз. Әле бу дөньяда авыртканда да укол кадап була, система куеп була, дару алып була, дәвалану ысуллары бар. Вакытлыча гына монда. Шушы вакытлыча дөньяга шулхәтле каты көч куеп без сәбәбен алабыз. Табибка йөрибез, төрле үләннәр эчәбез. Әмма мәңгелеккә анда адвокат та яллап булмый, судьяны да сатып алып булмый. Мәңгелек Аллаһның газабыннан шушы изгелекләр сәбәп аша үзебезне сакламыйбыз. Һәм шушы Аллаһы Тәгалә тыйган нәрсәдән тыелабыз икән, ул дөньябыз өчен дә хәерле. Тыйды икән Аллаһ Тәгалә берәр гөнаһтан, димәк, анда чынлап та бик зур бозыклык, фәсад ята. Аллаһы Тәгалә шушы кәсеп белән хыялла э, эшләмәде икән, әгәр дә ул эшкә акчасына кызыгып та кердең икән, аның бәрәкәте булмый. Сиңа киресенчә генә бер бәла генә була. Һәм уйлыйбыз, Аллаһы Тәгалә тыйды икән, димәк бу ниндидер авырлык дип. Юк. Киресенчә Аллаһы Тәгалә сиңа яхшылык тели. Эшләмә ди бу әшәкелекне. Үзеңә хуже була бит ди. Әмма адәм баласы кызганычка каршы гыйлеме җитмәү сәбәпле инде шушы бозыклыкны кылып үзен нинди зур сынауга дучар итә. Чөнки менә бүгенге көндә дә бит ни өчен шундый сынаулар ди? Менә монда да Аллаһы Тәгаләдән җавап бар Коръәндә. Әйтәм бит, менә Аллаһы Тәгалә шушы Коръәнне расулләрне индергән, кешедә шушындый сорау бирсә, җавап тапсын өчен. Аллаһ Тәгалә әйтте бит, "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум" диде. Нәрсә ди? Сезгә ирешкән барча бәла казалар ди, менә шушы проблемалар ди, менә шушы үз кулларыгыз белән эшләп алган гөнаһлар сәбәпле диде. Һәм нәрсә диде? Берәр кавемдә, берәр җирлектә ачыктан-ачык зина таралса, Риба тарала икән ди. Бу кавым ди, бу җирлек ди, Аллаһның газабын үзләренә хәләл кылды ди. Ягъни Аллаһның газабы килер. Бүгенге көндә инде Алла сакласын, риба зина гына түгел инде. Әти-әниләрен дә картлар йортына илтеп аталар. Бер каннан булган, бер туган абыйлар да дошманлашып, сугышып, судлашып ята шулай бит. Үз газиз баласын да чүплеккә ташлый. Һәм шуннан соң әле безнең тагы яхшы яшисе килә. Сугышта булмасын, ачлыкта булмасын, җир тетрәлә алмасын, кризис та булмасын. Аллаһы Тәгалә әйтә, булмасын өчен гөнаһлардан тыел ди. Яхшы итеп яшәрсең ди. Бөтен бөтен уйлап булмаслык гөнаһларны эшләп бетердек. Аннан соң инде тагын яхшы тормыш көтәбез. Алай булмый. Аллаһы Тәгалә шуңа әйтә. Тәүбәгә килегез ди. Ашкыныгыз ди. Аллаһның рәхмәтенә, мәгъфирәтенә ди. Шуңа күрә яхшы якка үзгәрәсегез килә икән, нишләргә кирәк? Аллаһка кайтырга. Шушы бөтен гөнаһлардан булдыра алганча арынып, туктап, изгелеккә басу. Һәм ул изгелек тә, гыйбадәт тә булырга тиеш нәрсә дидек? Ярату, өмет һәм курку. Аллаһы Тәгаләдән үзем өчен, сезнең өчен сорыйм, Шушы гыйбадәтне дә менә дөрес итеп, камил рәвештә, мәхәббәт белән, өмет белән, курку белән эшләргә һәм Аллаһы Тәгалә менә шушы мәҗлесләребездә хасил булган зур әҗерләрне дә кыямәт көнендә күреп шатланышырга насыйп әйләсен иде. Һәр барчыбызга да Аллаһы Тәгалә кимчелекләребезне, хаталарыбызны, җитешсезлекләребезне гафу итеп, чистарынырга, пакъланырга насыйп әйләсен иде. Һәм Аллаһы Тәгалә менә көннәребезгә дә иминлек, тынычлык насыйп әйләсен ие. Ачлык афәтләреннән сакласын ие. Шушы җир тетрәүләрдән, җил-давыллардан Аллаһ үзе генә сакласын ие. И Раббым, син Әл-Хафиз, син саклаучы, синнән генә өмет итәбез, синнән генә сорыйбыз, син Әл-Ваһһаб, син бирүче, Безгә барча нигъмәтләреңне тагын да арттырып бирсәң иде. Әр-Раззак, Син генә ризыкландыручы Раббым бер Алла, Синнән генә сорыйбыз, һәрвакытта да хәләл маллар, хәләл кәсепләр, безне бер минутка да, бер секундка да үз нәфсебезгә калдырма, һәрвакытта да Сиңа гына гыйбадәт кылып, Синнән генә сорап, Сиңа гына тәвәккәл кылып яшәргә насыйп әйлә сине. Менә монда Үзеңнең хөкемнәреңне үзең турында ишетим дип килүчеләргә, Раббым бер Аллаһ, вакытларына, малларына тагын да бәрәкәтен арттырсаң ие. Менә монда килеп утыручыларга, Раббым бер Аллаһ, юлларында исән-имин килеш кенә йөрергә насыйп әйләсен ие. Ут хәвефләреннән, Әшәке кешеләрдән, бозык, фәхеш, мәкерле кешеләрдән үзең генә сакласаң иде, Раббым бер Аллаһ. Һәрбарчабыз да хәләл кәсеп белән шөгыльләнеп, шушы хәләл малдан кергән акчаларыбызны үзеңнең юлыңда, хәләл юлда гына сарыф итәргә насыйп әйләсен иде. Халкыбызга, милләтебезгә, динебезгә өлеш кертүчеләрдән. булырга язсын ие. Мин-минлек белән генә, үзебезне генә кайгыртып яшәмичә, халкыбыз турында да, җәмгыять турында да уйлап, Аллаһы телгә биргән сәләтне менә халыкка, динебезгә хезмәт итүдә кулланырга насыйп әйләсен ие. Һәм моны аңларга ачык, саф йөрәк, калеб, күңел бирсен иде Раббым бер Алла. Һәм менә шулай итеп, гыйльми мәҗлесләрдә үз өстебездә эшләп, Үзебезне гыйльми яктан да, изгелек ягыннан да үстерергә насыйп әйләсен иде. Тагын да күбрәк динебезгә хезмәт итеп, халкыбызны алга җибәрергә, тагын да чистартырга Аллаһы Тәгалә безгә тәүфыйк-һидаятен бирсен ие. Сүбхәнәкә вә бихәмдик, әшһәдү ән лә иләһә илля әнтә, әстәгъфирука вә әтүбү иләйк.